Ленин урамы 39-нчы айыртынан аларны Сәйдәшев урамына күчерәләр, әйберләрне җыеп төшерергә, төяргә идарәче оешма вәкилләре ярдәм итә. Полиция хезмәткәре һәр тартманың исемлеген алып бара. Газель белә, трактор белән, тележка белән. И 8 кеше, 8 рабочийны бирәбез. Алар әйберләр ташый. Әйберләр ташый. Шундый инде как сугышта инде бездә. Кешегә ярдәм итәргә кирәк. Яшел үзәндәге шартлау нәкъ шушы йортта, нәкъ шушы катта була да инде бүген беренче тапкыр журналистларны бирегә керттеләр. Әлеге җимерлекләрне үзегез күрәсез. Көнкүреш техникасы, диван, кирпеч барысы да аунап ята. Максим Чернышов балаларын әлегә әби бабайсы янына күчергән. Аның фатиры 6-нчы катта була. Монда хәзер түшәм ярылган килеш. Они пока спали. Беребезгә дә зыян килмәде, балалар йоклый иде, алар шартлау булганын аңламыйча да калдылар. Людмила Карокова бер ай элек фатирында ремонт ясаган була. Надеемся, что будут. Яңадан шушында әйләнеп кайтырбыз дип ышанам. Күрше йортта гына авыру туганыбыз яши, алар белән бергә буласы килә. Шартлау вакытында 49 фатир зыян күрә, кемнәрдер үз әйберләрен алып туганнарына киткән. Алар вакытлыча бирелә торган фатирларга күчүдән баш тарткан. Калганнар бу ялларда күченеп бетәчәк. 18 катлы яңа йортта яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Салкын һәм җылы су, ут, җылылык, ашарга пешерү өчен электр плитәсе урнаштырылган. Аренда бушлай, коммуналь хезмәтләр өчен генә түләргә кирәк булачак. Бу атнада инде бөтен әйберләрне алып бетергә дигән фикер бар. Чөнки киләсе атнада инде анда төзүчеләр эшли башлаячак. Алар инде беренчедән шөпне чыгарачаклар. И шуннан соң инде тотыначаклар инде төзүчеләрне. 5-нче каттан алып өстәге барлык фатирларны тулысынча төзекләндерәчәкләр. Подрядчы оешма билгеле инде. Алар әйтүенчә ремонт ярты елга сузылырга мөмкин. Яшел Үзән районыннан Руслан Хуснуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.